Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Республика фестиваленең район сайлап алу туры узды. 200-дән артык яшь артист сәхнәдә үз сәләтен күрсәтте. Күбесе бу фестивальдә беренче тапкыр гына катнашмый. Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр ныклы әзерлек белән килгәннәр. Бу көнне алар төрле халык биюләре флешмобы һәм кулъяулык биюе тәкъдим иттеләр. Без ул бәйгедә быел икенче тапкыр катнашабыз. Теге елны балалар вокал буенча катнашсалар, быел алар бию күрсәтеп үтәчәкләр. Беренче мәктәпнең бию коллективы узган ел Казаннан 3нче урын белән кайткан. Быелгы фестивальдә тагын үзебезне сынап карарга булдык диләр. Участвую не первый раз, много раз участвовали. И надеемся, пройдем в отборочный тур. Берсеннән-берсе талантлы аерым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын таләпчән жюри бәяләде. Концерт номерларын нәфис осталары игълан итеп, үз осталыкларын күрсәттеләр. Үз номинацияләрендә иң яхшы дип сайланган коллектив һәм аерым башкаручылар җомга көнне узачак гала-концертта чыгыш ясаячак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.